Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулиллахи раббил аламин. Ашхаду ан ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика ла. Ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. Саллаллаху алейхи ва аля алихи ва сахбихи аджмаин. Бүген безнең Раббың кем китабы көне һәм инде шушы дәресләребезне дәвам итәбез. Һәм без менә алдагы дәрестә нәрсә өйрәндек? Алдагы дәрестә нәрсә өйрәндек? Таухид, таухид, әсма ва сифат. Ягъни Аллаһны аның исемнәрендә, сыйфатларында берләү. Һәм без менә кыскача әйттек, нәрсә әйттек таухид ул әсма ва сифат кем әйтә? Нәрсә ул Аллаһның исемнәрендә, сыйфатларында берләү? Нәрсә ул? Ничек аңларга моның мәгънәсе нинди? А? Ну, ничек соң аның мәгънәсе? Нәрсә соң? Ничек син, ничек син уединять итәсең Аллаһның исемнәрендә, сыйфатларында? Ничек син Аллаһның аның исемнәрендә, сыйфатларында берлисең? Ничек иттереп? А? Лена? А? Әйе. Без әйттек, Аллаһның исемнәре, сыйфатлары, ягъни бу бу сыйфатларга бар тик Аллаһ кына хас. Бар тик Аллаһ кына хас. Аңа тиңдәш юк. Аңа бер нәрсә дә охшамаган, ләйсә кәмислиһи шәй. Аның шикелле бер нәрсә дә юк. Аллаһ Аллаһ күргән шикелле бер кеше күрә алмый, бер нәрсә күрә алмый. Аллаһ ишеткән, Аллаһ ишетә, ничек ул ишетә? Үзенә хас ишетү белән ишетә. Һәм без Аның мондый сыйфат белән ул ишеткән шикелле ишетү сыйфаты белән бер нәрсәне дә беркем дә Аллаһка тиңли алмыйбыз. Бар тик Аллаһны гына берлибез бу исем сыйфатларда. Таип. Дәвам итәбез. Һәм бүген безнең 11 дәрес Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте. Хакыйкатьтә Аллаһның 99 бердән башка ким 100 исеме бар. Ягъни бердән бердән башка 100 исеме бар. Һәм кем дә кем аларны санаса, ягъни я инде ал шулай ук аларны санаса түгел, алар буенча гамәл кылса, җәннәткә эләгер. Бу хадис Мөслим һәм Бухари, Бухари һәм Мөслим җыентыгында килә. Таип. Аллаһның 99 исеме бар. 99 исеме бар. Һәм кем бу исемнәрне саный икән, ятлый икән, укый икән, алар белән гамәл кыла икән, Аллаһ субхана тәгалә аны җәннәткә кертәчәк. Аллаһ субханаху ва тәгалә аны җәннәткә кертәчәк. Ләкин монда без сорау бирәбез. Аллаһның бары тик 99 исеме генә бармы? А? Ничек? Юк, әлбәттә юк. Аллаһның исемнәре беркем дә белми торган күләмдә. Аллаһның исемнәре беркем дә белми торган күләмдә Аллаһ аны үзе генә белә. Ләкин ул безгә 99, шушы 99 исеме турында хәбәр итте. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, әгәр аны э, тыныч э, хәбәр итте. Мәсәлән, ничек ничек мисал китерергә? Әйтик, хәзер миннән сорыйлар. Э, я инде мин әйтәм, минем кесәмдә кесәмдә 1000 акча бар дим. Кесәмдә 1000 акча бармы бар дип әйтәм. Бу, бу сүзләрнең мәгънәсе нәрсәдә? Минем кесәдә бар тик 1000 генә акчамы? Юк, бәлки, бәлки минем кесәдә шулай ук 5000 дә бардыр, 10000 дә бардыр, 100000 дә бардыр, ләкин минем кесәдә 1000 бар. Аңлыйсызмы? Шулай ук Аллаһны Аллаһ Аллаһ шушы 99 исемен хәбәр итте. Һәм әлбәттә моның бу бу үз эченә мондый бу үз эченә Аллаһның башка исемнәре моннан тыш юк дигән мәгънәне алмый. Аллаһның исемнәре ул белгән күләмдә. Ләкин боларны хәбәр итте. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи кем боларны санап үтсә, ятласа, алар белән гамәл кылса, нәрсә? Җәннәткә эләгәчәк. Таип. Пәйгамбәребез әйтте бит, саллаллаһу алейхи ва саллям, әгәр аны тынычсызлык һәм сагыш биләп алган кеше, ягъни берәр кешене тынычсызлык, сагыш, кайгы биләп ала икән, әй Аллаһ, Әй Аллаһ, чынлыкта мин синең колың. Һәм синең колың булган ир-атның улы һәм синең колың булган хатын-кызның улы, я инде кызы. Мин синең кулың астында, ягъни мин тулысынча синең кулыңда. Синең карарларың минем өчен мәҗбүри. Һәм син миңа билгеләгән хөкемеңдә гадел. Мин синнән үзеңнең үзең исемләгән, үзеңнең китабыңда индергән, ягъни мәхлукларның берсенә белгерткән, я синнән кала барысыннан да яшерен калдырган һәрбер исемең белән ялварып сорыйм. Коръәнне йөрәгемне. йөрәгемнең язы, күкрәгемнең нуры ит һәм сагышымны юкка чыгуына һәм тынычсызлыгымның китүенә сәбәп ит дип әйтә икән, Аллаһ аны кайгы хәсрәтеннән коткарыр һәм көенечен, сагышын шатлыкка алыштырыр. Кеш көенечен, сагышын шатлыкка алыштырыр. Кешеләр сорау бирделәр: "Әй Аллаһның илчесе, безгә бу сүзләрне ятларга кирәкме?" Пәйгамбәребез әйтте: "Әлбәттә, һәрбер ишеткән кеше бу сүзләрне ятласын. Һәрбер ишеткән кеше бу сүзләрне ятласын." Шуңа күрә бу бик э, матур, яхшы, файдалы хәдис. Кем шушындый дога белән, ягъни кайгы, хәсрәт белән килеп, әгәр кешегә берәр кайгы, хәсрәт, күңел тынычсызлыгы килә икән, шушы дога белән Аллаһка, Аллаһка ялвара икән, Аллаһның шушы исемнәре белән. Э, шушы дога белән Аллаһка ялвара икән, Аллаһ субхана тәгалә аның күңеленнән, күңеленнән бу хәсрәтне, бу кайгыны, бу тынычсызлыкны азат итәчәк. Арабском? Бар, э, мөселман калканда бар, а? Ничек? На, әйе, симәсме? Аллахума ана габдука. На. Таеп, э, шуңа күрә бу доганы ятларга кирәк, бу доганы ятларга кирәк. Һәм әгәр шул дога белән эндәшәсең, Аллаһ син субхана ва тааля сине кайгы хәсрәттән азат итә. Таеп, кем соң иң бае? Кем иң бай зат? Кем? А? Кем иң бай? Аллаһ. Кем шифа бирә? Кем көчлесе? Иң көчлесе кем? Әллә Аллаһ түгелмени? Әллә Аллаһ түгелмени? Ә без бүген байлыкны, шифаны, көчне башка нәрсәләрдән сорыйбыз, башка нәрсәләрдән өмет итәбез. Хәтта э, бүгенге көндә күп таралган, менә бүген әле бер-ике көн элек кенә яздылар, хәзрәтләр яздылар, менә бүген кешеләр арасында таралган, шуның турында дәрес яздырыгыз әле дип. Кешеләр бер-берсенә җибәрәләр смс хәбәрләр, ягъни смс сообщениеләр. Мәсәлән, язылган анда, кем бу сүзләрне 100 тапкыр кабатлый икән, ул бәхеткә ирешәчәк. Бу кем бу сообщениене 50 кешегә җибәрә икән, ул кайгы хәсрәттән арыначак. Кем бу сообщениене 100 кешегә җибәрә икән, бу кеше бәхетле булачак. Бу гамәлне эшләгән кеше нинди гөнаһ кыла, кем әйтә миңа? Баракаллаһу фик. Бу гамәлне эшләгән кеше һәм моңа ышанган кеше ширккә эләгә. Ширккә эләгә, чөнки байлыкны кем бирә? Аллаһ бирә. Шифаны кем бирә? Аллаһ бирә. Көч, куәт иясе һәм бу көч, куәтне кешеләргә кем бирә? Аллаһ бирә. Ни өчен без әйтәбез ла хаула ва ла куввата илля биллах? Ни өчен әйтәбез? Аллаһтан башка безнең көч тә юк, куәт тә юк. Бер урынны, бер нәрсәне икенче урынга да без күчерә алмыйбыз Аллаһтан башка. Ни өчен әйтәбез? Чөнки көч куәтне кем бирүче? Аллаһ бирүче. Һәм бүгенге көндә кем шундый сообщениеләр җибәрә икән, шушы ниндидер аңлам, ниндидер билгеле булмаган кешегә язган сообщениеләрне бернинди э, нәрсәсе, бернинди хәдистән, Коръәннән дәлил булмаган ниндидер сообщениеләр, шуңа ышанган, бу сообщениеләр бәхет бирә дип, я инде ярар бу сообщениеләрне калдырыйк. Шулай ук башка нәрсәләрдән Аллаһтан ниндидер ырым, сынымнар булсын, бөтиләр булсын, нәрсә генә булмасын, Аллаһтан башка берәр кеше ышана икән, бу нәрсә көч, куәт бирә, шифа бирә дип, бу кеше ширккә эләгә. Чөнки көч куәт иясе Аллаһ, иң бае Аллаһ, шифа бирүче Аллаһ һәм башкасы, һәм башкасы. Тәйб. Шуның өчен пәйгамбәребезнең сахабалары үзләренең һәрбер хәрәкәтендә иң элек Аллаһка таянганнар. Ә инде соңыннан гына нәтиҗә алырлык сәбәп булучы гамәлләр кылганнар. Хәтта аяк киемнәре ертылса да, алар иң беренче чиратта, "Әй Аллаһ, безгә аяк киемне төзәтергә ярдәм ит" дип әйтә торган булганнар һәм шуннан соң гына аяк киеме төзәтүчене табып аңа барганнар. Ә безнең заманда гел киресенчә, башта кеше сәбәп кыла, соңыннан гына Аллаһтан сорый. Без нишлибез? Ягъни сахабалар ни генә булмасын, иң беренче нәрсә дога белән Аллаһка ялварган, ялварганнар, Аллаһ бу хәлне җиңеләйтсен дип. Ничек әле дога? Аллаһумма ла сахла илля ма җәгалта сахла ва анта таҗгалу хузна сах ва анта таҗгалу хузна ин шита сахлан. Эй Раббым, синнән башка җиңеләйтүче юк, җиңеллек бар тик синнән генә һәм син генә, син телисең икән, барлык кайгыга, а? Бар, барлык авырлыкны, барлык авыр булган нәрсәне нишләтәсең? Җиңеләйтәсең. Җиңеләйтәсең. Шуңа күрә сәхабәләр ни генә булмасын, вак кына, вак кына кайгы иң беренче Аллаһка ялварганнар. Ә без нәрсә эшлибез бүген? Без нәрсә эшлибез? Безнең берәр кайгы булса, авыру булса, балаларыбыз белән берәр нәрсә булса, без беренче нәрсә эшли башлыйбыз? Звонить итә башлыйбыз, тегесенә, бусына, милициядә знакомыең бар икән, милициягә, ГАИга звонить итәбез. Мәсәлән, бик э, бер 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 дәрестә бер шейх бик э, бик яхшы мисал китерде. Гыйбрәтле. Әйтик, менә бербез машинада бара. Машинада бара һәм ялгышып э, юл кагыйдәләрен боза. Һәм шунда аны ГАИ туктата. Аның иң беренче башына нинди уй килә? Тизрәк шалтыратырга як, як, та, э, якыннарына, дусларына. Ә инде бу ГАИ белән сөйләшергә. Кемнең башына килә шуна туктап беренче, эй, Раббым, Ялгыштым инде. Гафу ит, мине шушы авырлыктан җиңеләйтче дип. Кем Аллаһка шулай ялвара? Һәм шуңа күрә мөселман кешесе һәрбер эшендә ни генә булмасын, баласы белән бер нәрсә булсынмы, Алла сакласын, үзе белән бер нәрсә булсынмы, хәтта өендә уты сүнсә дә берәр кайда лампочкасы ватса да иң беренче нәрсә эшләргә тиеш. Аллаһка, эй Раббым, Шушы хәлне җиңеләйт инде миңа дип. Шушы хәлне җиңеләйт инде дип, Аллаһ әгъләм, бәлки син шушы доганы ясамасың, шушы лампочканы борга баскыч белән менеп китәрсең, һәм шунда җыгылып аягыңны сындырырсың. Вак кына нәрсә. Алла, шуңа күрә һәрбер нәрсәдә без әгәр Аллаһ җиңеләйтмәсә, без лампочканы бору түгел, хәтта шушы савытны күтәреп, шушы суны да йота алмыйбыз. Әле аны йотканнан соң шушы суны эчтән чыгара алмыйбыз, әгәр Аллаһ шуны җиңеләйтмәсә. Шуңа күрә Аллаһ субхана тәгалә көч-куәт иясе, шифа бирүче һәм инде бар нәрсәдә бар тик Аллаһка гына тәвәккәл кылып, Аллаһка гына ышанып, Аллаһка гына өмет итеп ялварырга кирәк. Баракаллаһу фикум. Тайиб. Шуңа күрә сахабалар нәрсә? Аллаһтан сорый торган булганнар, ә без киресенчә. Без киресенчә дидек. Тайып. Чын мөминнәр алар шулардыр ки, кем иң беренче чиратта Аллаһтан сорый, ә аннары соң сәбәпләрен кыла. Барлык пәйгамбәрләр дә туры сүзле, хак, рас, гадел булганнар һәм Аллаһка мөрәҗәгать иткәннән соң гына сәбәпләрен кылганнар. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә Ибраһимның сүзләрен китереп әйтә, Ибраһим галәйһиссәлам әйткән, "Ва иза маритту фахуа яшфи". Кем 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 тәрҗемә итә? А? Нагым. Ахсаналлаху илейкум. Әгәр мин чирләсәм, ул миңа шифа бирә. Кем ул? Аллаһ азза ва җәл. Аллаһ Ибраһим галәйһиссәлам шундый сүзләр әйтә торган булган. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм безгә Аллаһның 99 исеме турында хәбәр итте. Чөнки кешеләрнең син аңламадың, аңламадыңмы әллә мине? Аңладыңмы? Тик кенә утыр, яме? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм безгә Аллаһның 99 исеме турында хәбәр итте. Чөнки кешеләрнең хаҗәтләре нинди генә булмасын, шушы 99 исеменең чигеннән узмыйлар. Ягъни моның хикмәте ни өчен 99 исем? Кешенең нинди генә хаҗәте булмасын, алар шушы 99 исем исемнән чиккә чыкмыйлар. Ни өчен? Аңларсыз хәзер. Шуның өчен Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, хакыйкатьтә Аллаһның 99 бердән башка 100 исеме бар. Һәм кем дә кем аларны санаса җәннәткә керер. Галимнәр әйтәләр, Аллаһның иң бөек исеме нинди? Ул билгеле бер чакта син куллана торган исем. Билгеле бер очракта син куллана торган исем, ягъни мәсәлән, ярат, гади тел белән әйтәбез. Менә син хәзер Аллаһка дога белән мөрәҗәгать итәргә җыенасың. Ниндидер мәшәкать, ниндидер мәсьәлә. Сиңа бу вакытта иң файдалы, иң бөек исем нинди? Син менә хәзер дога белән Аллаһка ялварганда нинди шушы 99 исемнең кайсысын кулланырга кем әйтә? Әйтегез миңа. А? Кайсысын кул? А? Угу. Угу. Тыңлагыз. Тыңлагыз. Әгәр син фәкыйрь икәнсең, мәсәлән, син Аллаһтан хәзер синең акчаң бетте, гаиләңне ашатырга хутың юк, акча кирәк сиңа. Син фәкыйрь, шуңа күрә син э, һәм мал мөлкәткә бик мохтаҗсың, синең өчен хәзер дога кылганда, шушы байлыкны сораганда, ул да булса нинди исем? Әл-Гани. Әл-Гани, ягъни бай, барлык байлыкның хуҗасы, җир һәм күкләрнең хуҗасы, шушы байлык белән идарә итүче кем? Аллаһ. Шуңа күрә син дога кылганда нәрсә әйтәсең? Әй Аллаһ, син бит Әл-Гани. Син бит, ягъни Әл-Гани нәрсә? Бай, ягъни иң бае син. Коткар мине бу фәкыйрьлектән. Минем гаиләмә ризык җибәр. Син бит ризыкландыручы, син бит булышучы, син бит мөселманнарның догасына җавап бирүче. Аңладыгызмы? Ягъни хәзерге вакытта Аллаһның нинди исемендә мохтаҗ булсаң, шул исеме аша Аллаһка мөрәҗәгать итәсең. Шуның өчен Аллаһ субханаху ва тааля Коръәндә әйтте: "Валиллахил асмаул хусна фадгуху биха". А? Кем тәрҗемә итә? М? М? Валиллахил асмаул хусна фадгуху биха. Аллаһның иң гүзәл исемнәре, шуңа күрә алар аша Аллаһка мөрәҗәгать итегез. Әл-Аграф сүрәсе 80 183 аят язган. 80 ялгышмасам, Әл-Аграф сүрәсенең 80 аяты. Монда 180 язган, ялгыштыр бу. Әгәр кеше чирли икән, мәсәлән, кеше чирли икән, аның өчен нинди исем? Мәсәлән, кеше чирләп, чирли башлады, я баласы чирләде, һәм Аллаһка хәзер ул шифа сорап ялвара. Нинди исем белән куллана тиеш? Әш-Шафи. Я Әш-Шафи, ягъни бу Әш-Шафиның исеме мәгънәсе нинди? Шифа бирүче. Шуңа күрә син Аллаһ, эй Раббым, эй Раббым, син бит Әш-Шафи. Ягъни шифа бирүче, син терелтүче, син үтерүче. Теләгенә шифа бирәсең, теләген, теләгәннән бу шифаны саулык, сәламәтлекне аласың. Эй Раббым, миңа шифа бирче. Эй Раббым, минем баламы терелтче. Аңладыгызмы? Шундый исем белән мөрәҗәгать итәсең димәк. Ләкин галимнәр шулай ук иң бөек исемнәрне атап үттеләр. Ягъни бу исемнәрне гел догада кулланырга кирәк. Нинди дога кылсаң да, куллансаң яхшырак була. Нинди исем кем әйтә? А? М? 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 Наам. Әл-Хайю һәм Әл-Кайюм. Әл-Хайю, ягъни Әл-Хай нинди? Исән. Әл-Кайюм чын хакыйкый. Хакыйкый. Ни өчен алар бу исемнәрне аерым билгеләделәр? Ни өчен алар бу исемнәрне аерым билгеләделәр? Чөнки бу ике исем калган барлык исемнәргә күрсәтмә, ягъни күрсәтмә белдерәләр бу исемнәр. Мәсәлән, бай икән, ягъни ул исән, исән булмаган зат була аламы? Юк. Көчле икән, ул да исән, шифа бирүче шулай ук исән булырга тиеш. Һәм Әл-Кайюм чын, хакыйкый, ягъни ул дәвамлы булган сыйфатларга ия. Алла гел хакыйкый бар ул һәм бер кашан бетмәячәк, ул дәвамлы. Ул әүвәл, ничек ул әүвәл? Иң беренче һәм ахир, иң ахырдан, аннан башка беркем дә булмаячак. Ул мәңгелек бер кашан үлмәячәк. Аңладыгызмы? Бөек Аллаһ Раббыбыз әйтте: "Валилла Аллаһу ла илаһа илля хувал хайюл кайюм." Ла та'хузуху синату ва ла наум. Аллаһ аннан башка гыйбадәт кылырга лаеклы булган башка бер иләх тә юк. Исән ул, чын. Аңа йокымсырау да, йокы да хас түгел, ягъни аны йокымсырау да, йокы да биләп ала алмый. Аль-Бакара сүрәсенең ничәнче аяты? 255 аяты. Шунда кайбер кешеләр бу аятны укыганда күп күп күрергә туры килә. Аллаһу ла илаһа илля хувал хайюл кайюм. Бу аятны укыганда нинди сүз белән башлар? Бисмиллахир рахманир рахим дип башлар. Бу дөресме? Юк, дөрес түгел. Чөнки бисмиллахир рахманир рахим кайда башлана? Сүрәнең башында башлана. Сүрәнең башында башлана. Шуңа күрә бу аятны әйт укый башлаганда бисмиллахир рахманир рахим дип әйтү дөрес түгел. Э, ягъни Коръән укый башлаганда нинди сүзләр әйтергә кирәк? Агузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Агузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Тайып. Галимнәр әйткәнчә, йокымсырау кеше үлем шикелле. Кеше йоклый икән, йокы ул нәрсә? Ул кеше үлем. Үлемнең кешесе. Бөек Аллаһ йокламый һәм йокымсырамый һәм бер кашан да үлмәячәк. Мәсәлән, кеше исән, ләкин ул йоклый һәм үләчәк һәм мәңге яшәмиячәк. Ә бөек Аллаһ исән, йокламый, йокымсырамый һәм һич кашан үлмәячәк. Кеше ишетә, ләкин ул картая һәм аның ишетү сәләте начарлана. Ә бөек Аллаһ һәрвакыт ишетә һәм аның ишетү сәләте начарланмый. Кеше күрә, ләкин картая башлагач аның күрү сәләте начарлана. Һәм ул күзлек я, ә Аллаһ гел күрә һәм аның күрү, күрү сәләте начарланмаячак бер кайчан. Ләкин хәтта кеше күрсә дә Аллаһның күрүе кеше күрүе шикелле түгел. Кеше ишетсә дә Аллаһның ишетүе кеше ишетүе шикелле түгел. Ләйсә кәмислихи шәй. Аның шикелле беркем дә юк, аңа тиңдәшләр юк. Һәм шуңа Аллаһның күрүе нинди кем әйтә? Ничек Аллаһ күрә? Аның бөеклегенә хас булган күрү белән күрә. Аллаһ ничек ишетә? Кеше шикеллеме? Фил шикеллеме? Кырмыска шикеллеме? Ничек Аллаһ ишетә? Аңа аның бөеклегенә хас булган ишетү белән ишетә. Аның шикелле бер кеше ишетә алмый, аның шикелле бер кеше күрә алмый, аның шикелле бер кеше яши алмый. Аның шикелле бер кеше күрә алмый. Аңладыгызмы? Бу бик мөһим. Бу бик мөһим һәм инде шуңа күрә һәм инде шуңа күрә Аллаһның исемнәрендә бүген ял адашкан төркемнәр әйтәләр, Аллаһның исемнәрен инкар итәләр. Нәрсә әйтәләр? Сез Аллаһны күрә дип әйтмәгез, чөнки Аллаһны күрә дип әйтсәгез, Аллаһны кешегә тиңлисез дип әйтәләр. Бу бик зур ялгышу. Бу бик зур адашу. Сез ул Аллаһны кешегә тиңлисез. Без алай дип әйтмибез. Без Аллаһны кешегә тиңләмибез. Без әйтәбез, Аллаһның күрүе аның бөеклегенә хас булган күрү. Мисал китерәм. Мисал китерәм. Әгәр без бүген кырмысканы ишетә дип әйтсәк, Мәсәлән, мин әйтәм, кырмыска ишетә. Кырмыска ишетәме? Ишетә кырмыска. Димәк, хәзер мин сезнең барыгызны кырмыскага тиңләдемме? Сез дә бит ишетәсез. Сез хәзер кырмыскалармы? Кырмыска шикеллеме? Юк, әлбәттә. Чөнки кеше ул үзенә кешелек Аллаһ аңа биргән ишетү белән ишетә. Ә кырмыска аңа биргән ишетү белән ишетә. Балык Аңа биргән ишетү үзенә төрле хас ишетү белән ишетә. Кошлар үзенә хас булган ишетү белән ишетә. Шулай ук мәчеләр, тычканнар, алар бер аларның ишетүләре бер-берсенә охшаш түгел. Шулай ук Аллаһны, ләкин Аллаһ Аллаһны без Аллаһның сыйфатларын күз алдына китергәндә, менә аппак экран. Аппак экран. Без белмибез, ничек ул ишетә, ничек ул э, башка нәрсәләрне эшли, ничек ул болай эшли. Ничек? Ул үзе белгәнчә. Аның бөеклегенә хас хәрәкәт белән, аның бөеклегенә хас булган күрү белән. Аңладыгызмы? Баракаллаһу фикум. Ләйсә кәмислихи шәй. Аңа Аллаһ шикелле бер нәрсә дә юк һәм аңа бер нәрсә дә охшаш түгел. Аңладыгызмы? Һәм иншаллаһ бүген шушы урында э, тукталырбыз. Субханак Аллаһумма бихамдик. Әшһәду ан ла илаһа илля ант астагфирука ва атубу иләйк. Интазир. Шуңа күрә дога белән мөрәҗәгать. Шуңа күрә бу исемнәрне белү, 99 исемне белү бик мөһим. Шуңа күрә безнең хәтта Ринат Абу Мухаммадның э, тәрҗемә иткән э, дәресе бар Аллаһның исемнәре турында. Бик яхшы дәресләр. Бик яхшы дәресләр. Бу исемнәрне тыңларга кирәк. Белмим, татар татар телендә бар микән? Э, әйтә алмыйм. Ләкин Аллаһның исемнәрен өйрәнергә кирәк. Дөрес тәфсир белән нәрсә аңлата аның һәрбер исеме. Шуңа күрә Әгәр син Аллаһны беләсең икән, Аллаһны таныйсың икән, син Аллаһны күбрәк ярата башлаячаксың. Аллаһтан күбрәк курка башлаячаксың. Һәм инде шушы э, дога кылганда, шушы исемнәрне кулланып Аллаһка дога белән мөрәҗәгать итәсең икән, Аллаһның синең догаңа җавап бирү ихтималы, җавап бирү э, ихтималы буламы инде? Бөегрәк, күбрәк булачак. Баракаллаһу фикум. Субханак Аллаһумма ва бихамдик. Ашһаду ан ла илаһа илля анта астагфирука ва атубу иләйк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.